Зәйдә зурлап уңыш бәйрәме билгеләп үтелде. Күркәм чарада дәрәҗәле кунаклар арасында Татарстан хөкүмәтеннән зәй кураторы Иван Гущин, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министры урынбасары Дмитрий Яшин да бар. Энергетик мәдәният сарае фойесында зәй аграрийлары җитештергән продукциядән күргәзмә урын алган иде. Шулай ук авыл хуҗалыгына багышланган стендлар белән танышырга мөмкин булды. Уңыш бәйрәменең тантаналы өлеше мәдәният сарае залында дәвам итте. Район башлыгы Разиф Кәримов авыл хуҗалыгының төрле тармакларында ирешелгән уңышларга тукталып, игенчеләргә фидакар хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Уңыш бәйрәмен урып җыю эшләрен тәмамланмыйча бәйрәм итүнең кызыгы булмас иде. Шуңа күрә без бүген декабрь аенда булса да ел уңышының түкми-чәчми җыеп алуга зур өлешен керткән, көнне төнгә ялгап эшләгән механизаторларыбызны, белгечләребезне хөрмәтләргә җыелдык. Хезмәт алдынгыларына республика һәм район дәрәҗәсендәге рәхмәт хатлары тапшырылды. Зәй шикәре агрофирмасы тракторчы машинисты Марс Никодимовка Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы атказанган механизаторы мактаулы исеме бирелде. Авыл хуҗалыгында күп еллык хезмәте өчен Агрокөч акционерлык җәмгыятенең әйдәүче агрономы Ринат Әхмәтшинга Татарстан Республикасының атказанган агрономы исеме бирелде. Сәхнәгә бер артлы хезмәт алдынгылары күтәрелде. Гришанин Сергей Александрович. Елның үзенчәлекле булуына карамастан, быел район бөртеклеләрне дә шикәр чөгендерен үстерүдә дә яхшы күрсәткечкә иреште. Моның нигезендә иң беренче чиратта кеше факторы, алдынгы технологияләр кертү һәм аларны төгәл үтәү ята. Хезмәт алдынгылары слетында котлау чыгышлары, концерт номерлары белән үрелеп барды. Район аграрийлары зур сәхнәләрдә хөрмәтләнеп, еллык эшкә стимул алды. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.